Башкалабыз Казанда дини уку йортлары эшчәнлеге елдан-ел арта. Шушы көннәрдә Апанай мәдрәсәсе шәкертләренә сертификатлар тапшырылды. Дини гыйлем йортыннан Мөршидә Җихан репортажы. Күлмәгез нинди? Шундыйны кияргә әзерләргә була. Апанай мәдрәсәсе шәкертләре гыйлемне бишектән ләхеткә кадәр алырга кирәклеген үз мисалында исбатлый. Мөслимә ханымнар тегү, шигү осталыгын шомарта, махсус белгечләр белән изүен дә, калфагын да ясаганнар, машина белән дә, кул белән дә тектекти ханымнар. Айрым күлмәк кенә түгел, тулы бер ансамбль килеп чыккан. Эшнең нәтиҗәсе белән танышырга килүче остазлар да хәйран калды. Шулай ук мәдрәсәдә һәр даим иратлар эчендә төрле юнәлештә укулар оештырыла. Яңарак кына мөселманны соңгы юлга озату тәртибе курсы тамамланды. Шәкертләргә махсус шәһадәтнамәләр тапшырылды. Мәдрәсә каршында курслар оештыру гомуми эшчәнлектә Татарстанның диния нәзарәте ярдәме белән берлектә башкарыла. Elhamdülillah bizim мәчеткә йөрүче кардәшләребезнең саны елдан-ел арта бара. Мәдрәсәгә йөрүче шәкертләрнең дә саны арта бара. Менә монда иттеләр, чит төбәкләрдән дә киләләр. Без бик сөенәбез, шатланабыз сезне күргәндә. Һәм сезгә белем биргәндә без дә белемнәребезне арттырабыз. Мәдрәсә шәкертләре бик актив, нинди генә чара булса да катнашырга тырыша. Бүгеннән Апанай мәдрәсәсендә гакыйдә дәресләре башлана. Мөршидә Җихан, Ленар Хәбибуллин, Татарстан яңалыклары.